Мы рады приветствовать вас в Республике Татарстан. Россиядагы юл хужалыгының тұтырықлы үсіші пленар утырышын Россия Дәулет Советінің транспорт бойынша комиссиясы утырышы белән бергә уздыралар. Сүзне Россия җитәкчелеге ала. Онлайн элемтәгә чыккан Михаил Мишустин юлчылар форумының юктан гына Казанда узмавын әйтә. Не случайно сегодня это крупнейшее отраслевое мероприятие проводится в Казани. Татарстан башкаласы аша Европадан Көнбатыш Кытайга стратегик яктан әһәмиятле транспорт маршруты узачак. 2 ел элек без Татарстанга эшлекле сәфәр вакытында М12 автомагистральның Мәскәүдән булган беренче участогын төзи башлаган идек. Үз чыгышында Рөстәм Миңнеханов республикада тормышка ашырылучы зур транспорт инфраструктурасы проектлары турында сөйләде. Хәзер Татарстанда 40 000 чакрым юл бар. Юл хуҗалыгы объектлары төзелеше дәвам итә. Шулай ук республикада төп юлларны, авыл юлларын һәм торак төзелеше белән юл инфраструктурасын параллель рәвештә җәелдерергә кирәклеге турында сөйләде. В республике реализуется ряд крупнейших федеральных проектов. Это строительство трассы М12, 7-8 участок находится на нашей территории, и дороги М7 с обходом Нижнекамский и набережный Челнов, где тоже работы начаты, и дальнейшее расширение до Башкирии. Их реализация позволит к 2025 году практически вдвое увеличить протяженность дорог первой категории и создать новые, и самое главное, 2 мостовых перехода через реку Волга и Кама. Россиягә карата кертелгән санкцияләр вакытында транспорт артерияләренең әһәмияте тагын да арта, чөнки алар төп тармакларда эшне тәэмин итә. Главное то, что она очень содержательна. Бу очрашуда юл тармагындагы барлык мәсьәләләрне карарга өлгердек. Шул исәптән илдә төзелешнең 5 еллык планын да тикшердек. Сыйфатны арттыру, белгечләр әзерләү, техника белән тәэмин итү, чит илнекен үзебезнеке белән алыштыру мәсьәләсе. Кыска вакыт эчендә үзебез күп нәрсә эшләргә өйрәндек. Мы увидели, что за короткое время у нас достаточно активно стало развиваться еще импортозамещение. Павильоннарның шуны әйтеп үтәсе килә, бер өлешендә сделано в России дигән өлеше бар. Бу импортозамещениенең менә җавабы. Бик шат. Без дә үзебезнең Министерство промышленности белән Елас заводы белән эшләнгән фикерләрне бүген уже менә күрдек. Менә автогрейдер. Шунда китереп куйганнар. Ул беренче автогрейдер, авыр автогрейдер, 20 тонналык. Форум вакытында Марат Хыснуллин Рөстәм Миңнеханов белән Владимир өлкәсендә яңа юлны онлайн рәвештә ачты. Аннары күргәзмә экспозицияләре белән таныштылар. Который позволяет контролировать обстановку на 360 градусов. ЮХИДИ хезмәткәрләре автомобильләрендәге заманча камералар, киемнәрне беркетелә торган видеорегистратор, имтихан биргәндә юл кагыйдәсен бозуны терки торган программа. Җитәкчелекне юл хәрәкәте иминлеге яңалыклары кызыксындыра. Республикада әлегә Дозор 77 камерасы файдаланыла. Иң беренчедән безнең эшчеләр, алар юл йөртүчеләр белән сөйләшкәндә, аларны бөтен нәрсәне яздыра, аудионы түгел, видеоны яздыра. Иң беренчедән без үз хезмәтчеләребезне саклыйбыз. Әгәр берәр безнең жалобалар булса, біз аны барыбер күтәрәбез, карыйбыз. Безнең сотрудниклар гел дөрес сөйләсеннәр дип. Менә монда Татарстанның дәүләт автоинспекциясе ярдәмендә Иннополис университеты белгечләренең уртак проекты тәкъдим ителә. Ул имтиханның теория өлешен виртуаль чынбарлык технологияләре ярдәмендә тапшырудан гыйбарәт. Әлеге күзлекне кигәч, кеше үзен машина эчендәге кебек хис итә. Шунда ук биреме дә күренә, шунда ук дөрес җавапны бирергә дә мөмкин. Юллардагы уртача тизлек турында да сүз булды. Аны бетергәннән бирле аварияләр саны арта. Шуңа Рөстәм Миңнеханов трассада уртача тизлек мәсьәләсен кабат карауны сорады. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.